TV. Сіздің тауышларыңызны санап, жыршыларны позицияларына урнаштырырга деп мен Рамил Шарапов келіп жеттім. Демек, топ клипні башлайбыз. Туған күнің білән, туған күнің білән. Бүгін біз жыршылар білән туған күннәр турында сөйләшәбез. Кім туған күнін үткәргә яратмый? Иң қызық туған күн, нинди туған күн? Хәзер жауапларына әйтермен, алға табада біздің біле қалығыз. Бүгін біз бір резидентіміз білән сау булашырга мәҗбүр. Мен ғайыплы түгел, сіздің тауышлар жетмәді. Көттем сені иртен искен таң жилі арасынан. Шул жиллерден килеп шығып, мені құшарсың сыман. Килші келер кәм яныма, көңіл сені сағына. Бар дүнияларын ұтыла, сені янымда шағында. Келші келер кәм яныма, көңіл сені сағына. Бар дүнияларын ұтыла, сені янымда шағында. Так, ең көңілді мезгіл келіп жетті. Шөнки топ клипта жамағат премьера! Ура! Қаты қышқырға қарамай. Ура, ура, ура! Eyde. Ezgine kaldı. Kelip de gittik. Biləsiz men maymunla nersek şeyitti? Ha? Hizmet. Устаревшая версия. Иң бұрынғы адам архантроп деп аталған. Алар Африкадан Евразияға таралып, айырым популяцион... Стоп. Biz мұнда қысатыра келмедік? Үшлерге келдік. Рахым едегіз. Хизмет лагеріне. Eğer de mümkün bulsa İkəvi birgə yənəkşədə Ömür yollarım olsa İkəvi birgə yənəkşədə Ömür yollarım olsa Canım yarım bilir Canım yarım bilir
Рамиле. Серьезно? Бүгін біз дискотека іштірамыз. Миңа бізге келсек ярый ма? Келегіз. Теге час. Бар нәрсәгә дә әзермен, минеке булып калсаң, җаным ярым бирер идем, гомерлек ярым булсаң, җаным ярым бирер идем, гомерлек ярым булсаң. Егетлер, Қызлар. Жаным ярып бирер идем, жаным ярып бирер идем, икәү бергә янәшәдә, гомер юллары булса, икәү бергә янәшәдә, гомер юллары булса. Рөстәм һәм Ләйлә Галиевлар. Туган көннәрне гел эштә уздырырга туры килә ди җырчы гаилә. Ләйләнең туган көнен генә күптән түгел зурлап, ял итеп үткәргәннәр. Бәйрәмнәрегез гел шулай күңелле үтсен дигән теләктә калабыз. Әйе, мин дә калам. Гелгенә аяз булып тормый, яңгыр ява исә давылы. Елмайсаң күңелемә гел шатлык, моңайсаң шунда иң авырым. Сабыр сабырлар итегәлем, гафу ит мине дигән чакларда. Яшем яшнәми, күкрәми, тик бозлар ятмасын арага. Сабыр сабырлар итегәлем, гафу ит мине дигән чакларда. Яшем яшнәми, күкрәми, тик бозлар ятмасын арага. Тормыш җилкәнен синнән башка, йөзә алмас язмыш дарьясында. Тик булгана син яннарымда, үткәрербез иркәм барсында. Сабыр сабырлар итегәлем, гафу ит мине дигән чакларда. Яшем яшнәми, күкрәми, тик бозлар ятмасын арага. Сабыр сабырлар итегәлем, гафу ит мине дигән чакларда. Яшем яшнәми, күкрәми, тик бозлар ятмасын арага. Синсез йөрәгем типмәс кебек, чыкмас төсле көлеп кояшым. Кадерләр
düşlerin güne bildiğim Hudayım birgen seni yazmışım Sabır sabırla itigelim Gafu etmemi digen çoklardan Yeşim yeşnemi kukuremi Dik buzlar yatmasın arağa Sabır sabırla itigelim Gafu etmemi digen çoklardan Yeşim yeşnemi kukuremi Dik buzlar yatmasın arağa Yeşim yeşnemi kukuremi Dik buzlar yatmasın arağa Менә иң кызыгы хәзер 9 яшын үткәргәндә Рәдифнең дуслары аны 9 тапкыр күккә чөйгән. 9нчы тапкырда тотмаганнар һәм Рәдиф җиргә егылып төшкән. Көлсәң дә инде, еласаң да әллә ничек. Рәдиф, син аларга башка ышанма, менә күз алдыңа китер. 35 яшьлек юбилең булганда 35 тапкыр. Карыйбыз. Әйтче бәгърем, аңлат миңа Кемнәр кирде безнең арага Онытырга тырышсам да Ялгызлыктан җаным сызлана Төшләремә кирип, мине газаплама Йөрәгемдә калдырдың гомерлек бер яра Син калдырган назларың бирми онытырга Йөрәгем, йөрәгем, йөрәк әрнеп яна Күпме еллар үтсәләр дә Булган хисләр һич суынмады Сине генә сөям дия Әйткән сүзләрең ялган булды Төшләремә кирип, мине газаплама Йөрәгемдә калдырдың гомерлек бер яра Син калдырган назларың бирми онытырга Йөрәгем, йөрәгем, йөрәк әрнеп яна Төшләремә кирип, мине газаплама Йөрәгемдә калдырдың гомерлек бер яра Син калдырган назларың бирми онытырга Йөрәгем, йөрәгем, йөрәк әрнеп яна Төшләремә кирип, мине газаплама Йөрәгемдә калдырдың гомерлек бер яра Син калдырган назларың бирми
яна. Чиратта мәхәббәт дуэты. Жыр яисә клип өчен тавышларны TMTV каналының рәсми сайтында калдырыгыз. Ә без мәхәббәт дуэтының шәп клибын карый торабыз. Karşılaştık biz dünyanın şeşek atkan çağında Jırladı kük bütün cihan Uyanıldı gözler, ey yürekler Aşkın öptiptiler, birge bulik dediler Barakallahu lekuma, baraka aleykuma Ve cema'a beynekuma fi hayır Bu bәхетле никах көне Онытылмасын гомергә Сез кичергән гүзәл сөю Насыйп булсын һәркемгә Bu бәхетле никах көне Онытылмасын гомергә Сез кичергән гүзәл сөю Насыйп булсын һәркемгә Никах көне Сынаулар куркыныч түгел Нык инану барында Нык инану барында Аллах сүзеннән чыкмабыз Йөрәк типкән чагында Йөрәк типкән чагында Barakallahu lekuma Ve baraka aleykuma Ve cema'a beynekuma Fi hayır Bu бәхетле никах көне Онытылмасын гомергә Сез кичергән гүзәл сөю Насыйп булсын һәркемгә Bu бәхетле никах көне Онытылмасын гомергә Сез кичергән гүзәл сөю Насыйп булсын һәркемгә Никах көне Якын дуслар һәм туганнар Теләкләр теләп туймый Теләкләр теләп туймай Кулларын кыйблага баглап Аллаһка дуга укый Аллаһка дуга укый Barakallahu lekuma Ve baraka aleykuma Ve cema'a beynekuma Fi hayır Bu бәхетле никах көне Онытылмасын гомергә Сез кичергән гүзәл сөю
Магнит жыры белән үзенә тартып торучы блондинка Айлинны каршы алыгыз. Тавышларны TMTV каналының сайтында калдырырга онытмагыз. Мен синең язмышыңда мағжизалы бір мезгілме, искән жилме, үскән гөлме, мәхәббәтең мен түгелме, ашығасың янарыма, атылған ак йылдыз төсле, тартылуың шундый көчле, әйтерсең син метеорит, әйтерсең син метеорит, һәм мин магнит. Һавадағы йылдызларда атылалар, җиргә җаннар җанга тартылалар, булар өчен бергә. Һавадағы йылдызларда атылалар, җиргә җаннар җанга тартылалар, булар өчен бергә. Аңлатуың мөмкин түгел, тартылуның серле көчен, таяна сизгер күңел, бәхетеңне тик таный бел. Ашык һәр чак янарыма, атылган ак йылдыз төсле, тойма вулкан төсле хисне. Син бит минем метеорит, син бит минем метеорит, һәм мин магнит. Һавадағы йылдызларда атылалар, җиргә җаннар җанга тартылалар, булар өчен бергә. Һавадағы йылдызларда атылалар, җиргә җаннар җанга тартылалар, булар өчен бергә. Яратсаң килеп җит, сөю бит магнит. Һавадағы йылдызларда атылалар, җиргә җаннар җанга тартылалар, булар өчен бергә. Һавадағы йылдызларда атылалар, җиргә җаннар җанга тартылалар, булар өчен бергә. Җәмәгать, үземә килгәндә иң кызыклы туган көннәр инде ул әлбәттә балачакта. Менә мин үзем 90-нчы елда туган, ул вакытта инде акча да юк, җиткән дә. Үземнең туган көн бер юлы нәрсә белән истә калды. Әллә 6 яшь, әллә 7 яшь булды шунда. Инде минем туган көн бит инде 13 апрель. 6 яшь тулган. Бүләк китәм, кунаклар чакырдылар. Иң кызыгы, әти-әни үзенә нинди кунак ошады, шуларны чакырды. Алар минем туган көндә бик шәп иттереп бүләк иттеләр. Ә мин карап утырдым. Җәмәгать, туган көн белән, менә хәзер чиратта мин Рамил Шарапов. Тавышларыгызны жәлләмәгез. Мин бит сезгә тавышлар жәлләмим. Эх, бу сөюләрем.
белмисеңме, әллә мине юри сынавың? Күзләремә карап, елмаеплар кабат, бәхетлеме син дип сорадың. Их, бу сөюләрем, янап йөрүләрем, хәлләремне үзең бәялә. Эзләп яратамын, бәхетле мин җаным, син бәхетле булсаң әгәр дә. Насыйплар үземә, син генә бер генә, өлешемә тигән көмешем. Тик сиңа багышлыйм гомерем агышын, йөрәгемнең һәрбер тибешен. Их, бу сөюләрем, янап йөрүләрем, хәлләремне үзең бәялә. Эзләп яратамын, бәхетле мин җаным, син бәхетле булсаң әгәр дә. Их, бу сөюләрем, янап йөрүләрем, хәлләремне үзең бәялә. Эзләп яратамын, бәхетле мин җаным, син бәхетле булсаң әгәр дә. Яшикәле яшнәп, мәхәббәткә рәхмәт, кавыштырган безне пар иткән. Ышана күр, ышан, син бәхетле булсаң, дөньяларда миңа шул җиткән. Их, бу сөюләрем, янап йөрүләрем, хәлләремне үзең бәялә. Эзләп яратамын, бәхетле мин җаным, син бәхетле булсаң әгәр дә. Их, бу сөюләрем, янап йөрүләрем, хәлләремне үзең бәялә. Эзләп яратамын, бәхетле мин җаным, син бәхетле булсаң әгәр дә. Эзләп яратамын, бәхетле мин җаным, син бәхетле булсаң әгәр дә. Рафиль да, Эльмира да туган көннәрен елда үткәрергә тырыша. Рафиль 27 яшен Эльмира һәм якыннары белән циркта үткәргән. Менә сиңа мә, менә Эльмира 2нче елга юбилейын уздырачак икән. Шуңа күрә иң онытылмаслык туган көн шул булыр дип ышанам, диде җырчы кыз. Ышан, шәп булачак. Йылдызлар турында беләсең киләме? Теләгең бар икән яныма киләле. Сөйләрмен йылдызлы сөюем хакында, керерсең куйныма, өрерсең бер тында. Йылдызлы сөюем ул үзе могҗиза, йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы, син сихри йылдызым, җирдә иң яктысы. Йылдызлы сөюем ул үзе могҗиза, йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы, син сихри йылдызым, җирдә иң яктысы. Йылдызлы күкләрнең йылдызы кычакта, икәүләп янарбыз бәхетле учакта. Серләрне йылдызлар тыңларлар бирелеп, сак кына иренеңнән үбәрмен үрелеп. Йылдызлы сөюем ул үзе
jirdagi suyuning balqishi Sen sihri yıldızım jirda eng yoqtisi Yıldızlı suyuim o'zi mu'jiza Yıldızlı ko'klarga xayollar yo'l sizar Yıldızlar jirdagi suyuning balqishi Sen sihri yıldızım jirda eng yoqtisi Yıldızlar kıstasa alarda xiyali Bizning ko'k alarda yolg'izi turalmay Yıldızlı suyuim tong yıldız bo'lgansin Ko'nglim ko'gina nur bo'lib qo'ngansin Yıldızlı suyum o'zi mu'jiza Yıldızlı ko'klarga xayollar yo'l sizar Yıldızlar jirdagi suyuning balqishi Sen sihri yıldızım jirda eng yoqtisi Yıldızlı suyuim o'zi mu'jiza Yıldızlı ko'klarga xayollar yo'l sizar Yıldızlar jirdagi suyuning balqishi Sen sihri yıldızım jirda eng yoqtisi Yıldızlar jirdagi suyuning balqishi Sen sihri yıldızım jirda eng yoqtisi Qara әлі көзіме деп жырлаушы Илмира Нағимова өзінің туған күнін ғаиләсе белән үткәрә. Балалары төрле рәсем открыткалар бүләк итә. Илмира үзе торт пешерә, ә ире матур чәчәкләр һәм шәп бүләкләр бирә. Эх, Илмира, хатын кыз бәхете инде бу. Молодец. Яратышып, яжғым бірлер өтті кетті жырлы ғәлі парлашып
Татар жыры 2019-21 декабрь күні пирамида көңіл ашу үзәгендә узачак. Билетлар сатуда. Келегіз, көрегіз, бек көңілі болачак. Аллах бұйырса. Тұрмышлар ауыр. Бигелектен шушы ауыл белән шәһәр арасында. Менә шуңа күрә мин сине авыл белән шәһәр арасында мәсәфәләрне килер өчен. Менә сиңа бер эш тапшырам. Давай син мине башкарып чыгарсың дип ышанам. Нигә туктадык? Килеп җиттек. Мин монда төшеп калыйммыни? Мин бу авылга кермим. Шашып, сөйләсем килә ынтылып. Урамнарда адашасым килә, буран дулаганда кытырып. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасың. Яңгыр яуган чакта инеш булып килә агасым. Бар кайгымны, бар дөньямны онтып, синең янга килә барасым. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә Шашып, сөйләсем килә ынтылып. Урамнарда адашасым килә, буран дулаганда кытырып. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасың. Yarasın,
Арсен Камакаевны 35 яшьлек юбилей белән тапшыру газета, журналлар аша кытлаганнар икән. Баксаң, туганнары план кырган. Һәм бөтен җиргә дә Арсенны кытлап хат язганнар. Мондый якыннарың булганда сөйнеп кенә яшәргә кирәк, Арсен. Һәм җырларга кирәк. Сөйін дә җырла, җырла да сөйін. Sağınam seni canım, uyuman çıkmışsın benim. Seni bigrek nek yarattım, matur jimişim mehabetim. Seni kurası kile, sen bana kirek, kumlim canım seni izli. Biz birge bulganda baxtli iki yürek, senden başka yaşayalmayım. Aranı mehabbetsini Yiraktan qaytası kile, birge bulu o'zi baxt. Yürek türünde singine, seni kurası kile, sen bana kirek, ko'nglim canım seni izli. Biz birge bulganda baxtli iki yürek, senden başka yaşayalmayım. Biz birge bulganda baxt, sılov ham yaşav jingilrek. Kuch bira bizga mehabat, birge matur yaşav rahat. Seni kurası kile, sen bana kirek, ko'nglim canım seni izli. Biz birge bulganda baxtli iki yürek, senden başka yaşayalmayım. Шахзат Разметов менә туган көнен бөтенләй яратмый икән. Акча туздырып, аны туган көн үткәрәсең, шуның белән шул. Мин ял итәргә барам ул акчага. Яисә үземә берәр шәп әйбер алам ди. Килешми булмас. Дөресен генә әйткәндә, Шахзат ул киемгә дә, ялга да акча кирәк. Yaktı yıldız, sen havanı ışıtam. Gözlerinden nurlar balkıy, elle şuna yaratam. Yıldızım bulup kabındım, durmuşunun kugende.
Сиңа булган мәхәббәтем назлар булып түгелә. Yıldızım bulan kabından Tövgüsü hislerimde Uyattın yüreğimde Yıldızım bulan kabından Tövgüsü hislerimde Uyattın yüreğimde Tövgüsü hislerimde Uyattın yüreğimde Эй, Аллары гилләре дип җырлаучы Альбина Абрамова әти әнисе белән узган туган көннәрен бик ярата икән. Шуннан да кадерлесе һәм күңеллесе юк ди ул. Әйе, бәле шашап, сок эчәсең дә йокларга шәп туган көн. Oğlum gülüm, nur tünelim, süyemin seni gene. Eytmesen de sizem canım, süyesin yine gene. Ey Allah'ı güller, bol şekerdey gülleri, digerekler gömleğinde irkemini yaratam digen, süyem digen sizler. Ey Allah'ı güller, bol şekerdey dilleri, digerekler gömleğinde irkemini yaratam digen, süyem digen sizler. Nazlarından erip gitem, varsın rahmet sina. Şuna da bit, sen bir kaderle mina. Ey Allah'ı güller, bol şekerdey dilleri, digerekler demleyinde irkemini yaratam digen, süyem digen sizler. Ey Allah'ı güller, bol şekerdey dilleri, digerekler demleyinde irkemini yaratam digen, süyem digen sizler. Şulay yaşayık, şulay bulayık, gül bulsun көңелебез. Gel şadlıkta, kuvvanışta, ötsün her bir günümüz. Ey Allah'ı güller, bol şekerdey dilleri, digerekler demleyinde irkemini yaratam digen, süyem digen sizler. Ey Allah'ı güller, bol şekerdey dilleri, digerekler demleyinde irkemini yaratam digen, süyem digen sizler. Digerekler demleyinde irkemini yaratam digen, süyem digen sizler.
Рәмилә һәм Рәзилә Батыровалар. Рәмилә туган көнен өйдә якыннары белән уздырырга ярата. Рәзилә кафеда дуслары белән. Рәмилә бүләкләрне үзе бирергә ярата. Рәзилә алырга ярата. Рәмилә киләчәктә туган көн Америкада үткәргә тели. Рәзилә авылда шашлык пешереп. Вәт кызыксыз кызлар. Ничек бер уйга килеп җырлый башлагансыздыр, Вәт кызык. İzledim seni min izledim Canımı güllerge bizedim Düşlerim eğlendin önüme Bəxetim sin minim diyemem Üzülüp yarattın sağışım tarattın Yaktırdın canımını tılsımlı tanımını Sin günüm sin tünüm tek sin atartılan Görmesem bir günde sağınam sağana Niyazgan Xudayım kim bilir Kalsın kal yanımda ömürge Her kimnin gökte öz yıldızı Her kimnin jirde üstün yarı Üzülüp yarattın sağışın tarattın Yaktırdın canımını tılsımlı tanımını Sin günüm sin tünüm tek sin atartılan Görmesem bir günde sağınam sağana Üzülüp yarattın sağışın tarattın Yaktırdın canımını tılsımlı tanımını Sin günüm sin tünüm tek sin atartılan Görmesem bir günde sağınam sağana Men seni tek seni kütkenmin Yaşarga güç birdin suyganim Yalnızda yatıldın altanda Atıldın hem kaldın yanımda Üzülüp yarattın savaşın tarattın Yaktırdın canımını tılsımlı tanımını Sin günüm sin tünüm tek sin atartılan Görmesem bir günde sağınam sağana Sağınam sağana Sağınam Татар жыры 2019-21 декабрь көне пирамида күңел ачу үзәгендә узачак. Билетлар сатуда. Килегез, күрегез, бик күңелле булачак. Аллаһ буйырса.
Bütünübізні büyüdü. Мен бит сені yüreğine yarattım. Yüreğine gözler kısıp men özüme karattım. Seni üzülüp suyganlarga yüreğine üşitip. Yüreğini yarattım da hazır bulmuş hiç gitip. Yüreğine diye başlar bu dalıp bitti. Siz mi kaldım yüreği deyip köpme ömürler öttü. Yüreğine yaratan men yüreğine sileşen. Yüreğinden külgen bolup oynap gına gülleşen. Yazam sine hatlar matur sözler tüzenmin. Men bit yüreği süyen deyip üzegini üzemin. Aşanıp da koyarsın sen otursan meni tınlap. Yüreğine aytam endi yaratam seni şınlap. Yüreğine diye başlar bu dalıp bitti. Kaldım yüreği deyip köpme ömürler öttü. Yüreğine yaratan men yüreğine sileşen. Yüreğinden külgen bolup oynap gına gülleşen. Başlar bu dalıp bitti. Siz mi kaldım yüreği deyip köpme ömürler öttü. Yüreğine yaratan men yüreğine sileşen. Yüreğinden külgen bolup oynap gına gülleşen. Yüreğine diye başlar bu dalıp bitti. Siz mi kaldım yüreği deyip köpme ömürler öttü. Yüreğine yaratan men yüreğine sileşen. Yüreğinden külgen bolup oynap gına gülleşen. Yüreğine sileşen. Biz efirimizni davom etamiz. Ham biz birinchi o'ringa da kelib yetdik. Qaysi jirshi birida o'rnashdi ekan? Hozir bilamiz. Qaraymiz. Güzelim yum, yarımla tınla. Yüreğini alış koşuğa atla. Lakin sen kabat gidesin, yürek yarıla. Kara tünde oyun bularman min. Lakin minlen barı gülesin sin. Ne kereksin ha, cevabın izleyim. Başka kızlar arasında seni gözleyim. Her bir gönülden sinasından yaralar. Ağlarını dik vakı davalar. Benim hislerim bile sevin ama gel ardından yerimi de bulama. Her bir gönülden sinasından yaralar. Ağlarını dik vakı davalar. Benim hislerim bile sevin ama gel ardından yerimi de bulama.
Мен сиңа дәшәм, син мине тыңла. Хисләрдән куркма, күземә кара. Ләкин син кабат китәсең, ничек чыдарга? Синең өчен барына әзер мин. Ләкин миннән һаман теләсең син. Ни кирәк сиңа, җавабын эзлим. Башка кызлар арасыннан сине күзлим. Әти күңелдә сине сыган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Әти күңелдә сине сыган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Безнең юллар тик параллельдә, кисешмәс бердә бу дәвердә. Бәлки бәхетле кушылганнар, язмышка ришвәт биргәннәр. Син минем җинаятның шаһиты, хисләрне үтердем, сүнде уты. Юк шаһит түгел, син агу, йөрәкне җитәр, шагу. Әти күңелдә сине сыган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Әти күңелдә сине сыган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Урыннарны да билгеләдек. Туган көннәр турында да сөйләштек. Хәзер ни эшлибез? Саулашабыз. Сезнең белән мин Рамил Шарапов һәм топ клип тапшыру иде. Пока-пока.